геройыбыз Татарстанның һәм Россиянең атказанган зоотехнигы, РСФСРның халык мәгариф отличнигы, Мөслим муниципаль районының мактаулы гражданины, юбилярыбыз Мирхажиян Сәләх улы Сәләховны аның өчен махсус әзерләнгән урынга чакырабыз. Рәхим итегез. Юбилярыбызны тәбрикләү өчен сүз Мөслим муниципаль район башлыгы Рамил Хәмзә улы Муллинга бирелә. Бүген инде бер яктан үзебез өчен хөрмәтле булган, үзебезнең почетлы гражданиныбыз күп еллар хезмәт иткән, җирлек өчен, ватаны өчен хезмәт иткән кешенең юбилей булса, икенче яктан чыннан да шушы чорның хезмәт җимешенең тантанасыдыр бу. Ул куйган хезмәтне карасак, ул чорның эшләгән хезмәтен карасак, ул башкасы ятырган түгел. Аны хәзер эшләп булмый. Аңа беренчедән халыкта юк бу хатлык. Аңа беренчедән ул хатлык энтузиазмда юк. Аның бер яктан шушы киләчәкне төзибез дип куйган фидакар хезмәте юк. Мин әйтмим бүген замана начар дип. Бүген замана икенче. Ләкин ул вакыттагы куйган хезмәт ул башкасы ятырган түгел. Менә мин инде күп юбилейларга йөрергә туры килә, әйтик инде өлкәннәрне хөрмәтләргә туры килә, безнең инде махсус менә дәүләт җитәкчелеге тарафыннан бирелә торган бүләкләүләрдә йөрергә туры килә. Аларның сөйләгәннәрен мин тыңлыйм, мин шаккатам аларның куйган хезмәтенә. Шул хәтлек көч, шул хәтлек дәрт булган, шул хәтлек киләчәкне яхшы итеп күрү инде менә шушы илне авыр сугыштан соң, авыр вакытларда кул хезмәте белән бүген шушы хезмәт куелган. Ул башкасы ятырган түгел. Без сезне хөрмәт итәбез. Без сезгә рәхмәт итәбез. Без сезнең каршыгызда баш иеп, киләчәк тормышыгызда шушы җирлекнең, шушы ватаныбызның матурлыгын, куанычын күреп, сезгә инде хәерле тормыш яшәргә насыйп булсын. Татарстан Республикасы Мөслим муниципаль районы мактау грамотасы белән агросәнәгать ветераны, авыл хуҗалыгы өлкәсендә күп еллар куйган тырыш хезмәте өчен һәм 90 яшь тулу уңаеннан Салахов Мирхажиян Салах улы бүләкләнә. Хөкүмәт телеграммасы. Мөхтәрәм Мирхажиян Сәләх улы, күп еллар сезнең белән бергә нәтиҗәле хезмәттәшлек иттек, фикердәшләр булдык. Сезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Кылган зур һәм игелекле эшләр яшь буын өчен үрнәк булып тора. 90 яшьлек юбилейыңны үзең түрдә утырып үткәрү олы һәм сирәк бәхет ул. Тирән ихтирам белән Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының рәхмәт хаты. Татарстан Республикасы премьер-министр орынбасары, Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Готович Әхмәтов. Инде иң зур тәбрикләүләр Россия Федерациясе президентыннан. Kirpiklerin açıp yılmaya, tuğan yağın şık suların düge, songa yolda süne mamaya. Tuğan yağın şık suların düge, songa yolda süne mamaya. Yanıp durgan yigit şaklara, yarak bulun arada işlep yürey, kantineler dolu baraklara. Dünya şunada iyiydi yaratılgan, berev sula, berev bürde, yeşillik yazın güya kişegene, şeşek atkan ili birede, kabatlanmaz, kir koytmaz inede, yana
çağlarım Yırak bulutlarda kışlap yürey Hatireler tulbaratlara Bizde siz Ақтаныш муниципаль район башлыгы Энгел Давапулы Фаттаховка берлеп, рәхим итегез. Зор итеп рәхмәт сезгә. Ақтанышның олы шәхесе Мирхәҗәнең юбилейын үзегездә үткәргәнегез өчен. Син белән Ақтанышлар аралашып беткәнбез бит инде шулай. Күптән түгел Казанда Илмира Шәрифуллинаның юбилейына бардык та. Анда тоже бүләлмәй индек Илмира Шәрифуллина. Без Ақтанышлар безнеке дибез. Мөселманнар чыгып ул безнеке бит диләр. Ләбиб Лиранны бүләлмәй индегез бит инде безнең белән. Шуңа күрә Язмыш шулай инде безнең, Мөслимнең Ақтанышның язмышы ул бергә үрелеп үскән язмыш. Һәм аның шәхесләре дә шулай бергә үрелеп бара торгандыр инде. Дөрестән дә бик олы юбилей, бик матур юбилей һәм олы шәхес Мирхәҗән абыйның 90 яшьлек юбилейына җыйналдык. Беренчедән бик бәхетле кеше син Мирхәҗән абый 90 яшьтә үзең менә шулай итеп басып, матур итеп фикерләреңә җиткереп Шундый юбилейларың үткәрә алуың, һәм шул кадәр кунаклар, якташларың катнашуы һәр кемгә турыда килмәй торгандыр. Шуңа күрә бу яктан син бик бәхетле. Хезмәт биографиясе Мөслим районында үткән, һәм әлбәттә ул шул халык белән бергә алып барган өчен һәм Мөслим халкына бик рәхмәтле. Бүгенге залдан, бүгенге чыгышлардан, бүгенге чаралардан ул күренеп тора. Но шул вакытта ул безнең эчендә бик игътибарга һәм мәртәбәгә лаеклы безнең якташыбыз булып тора. Барыбер инде Ақтаныш, Мөслим, Сарман дип әйтергә кирәк. Бу яклар азнакайлар нинди генә шыр булса да, нинди генә строй булса да, алар инде барыбер игенчелек районнары, игенчелек районнары, алар икмәк җитештерергә тиеш, авыл хуҗалык продукция җитештерергә тиеш. Шуңа карап аларның эшчәнлегенә бәя бирәләр, ничек кенә булса да. Шулай булгач, андый шәхесләр кемнәр авыл җирне яраталар. Кемнәр бик матур итеп игенчелек технологиясын булдыралар, кемнәр җирдә матур итеп икмәк үстерәләр, итсеп җитештерәләр, тирлекчелекне яраталар. Нинди генә чорда да, социализм чорында да, хәзерге чорда да алар зур мәртәбәгә ия булган шәхесләр инде. Шуңа күрә чын күңелдән Ақтанышлар исеменнән котлыйбыз сезне, Мирхәҗән абый. Саулык, сәламәтлек, исәнлек, иминлек телибез. Инде Байсар җирлеге Мирхәҗән Салавышның туган авылыннан без инде аның белән күптәннән мин инде үзем эшчәнлегемә дип әйтергә кирәк. Иң беренче көннәрдән башлап аңа карап, теге таң йолдызына карап кеше йөри бит, шуның кебек аңа карап үземнең эшчәнлекне алып бардым инде. Шуңа инде аңа бик зур рәхмәт. Иң беренче елларда бик зур миңа ярдәм күрсәтте ул. Үзенең тәҗрибәсе белән, үзенең монда булган нәрсә дип әйтсәм дә ул түгел. Мин инде беренче елларны силуска кадәр шуны аннан алдым. Seni tugel şu
чарабызда Тукай муниципаль район башлыгы Фаил Мисбахулла Камаев жетекчилигиндеги делегацияда катнаша. Мирхажан Салахович белән без инде таныштык. Аның белән яз көне, җәй көне кырларда йөреп, аның бәясен алып, аның белән фикерләшеп, аның киңәшләрен тыңлап, бергә эшләргә туры килде. Менә монда әйтелде, Актаныш районында туган, үзенең бөтен гомерен Мөслим районына багышланган, ләкин аның яратып әйтә торган сүзе бар. Мин инде соңгы 30 елдан артык гомерем Чаллыда яшим. Ләкин аның шушы гомерендә төп рольне уйнаган тормыш иптәше Тәрәгый апа белән 30 ел яшәдем. Ди торган иде. Шуңа инде соңгы 30 елда яшәгән Чаллы шәһәре шәһәре булса да, ул авыл хуҗалыгы белән бер бәйлелектә эшләгән яшәгән кеше. Тукай районының иген кырлары белән, Тукай районының терлекчелеге, игенчелеге белән кызыксынып яшәүне дәвам итте. Бүгенге көндә дә без аның белән сөйләшмәй, аралашмый торган чагыбыз юк. Салах, сезнең киңәшләргә без мохтаҗ һәр вакытта да. Салах, Ходай сезне сәламәтлектән ташламасын. Ходай биргән гомерне алдагы көннәрдә дә матур итеп аралашып яшәргә. Әтейсен шақта сөйле тұрғаны. Мирғажан абайың ғаділ, қызмет сүйішен, тырышшан кіші. Онды кіші мен өз ғұмырында көрген жоқ едіп сөйле тұрғаны. Әлікі вақыттаны сөйлелері бойынша білсем енді. Мына қадәрдістінің білән 28 жыл Аллаға шүкір бірге, бір вақытта біргелесіп тұрмыш етеміз, аралашамыз. Менің үшін бик зор ғұрлығы, менің үшін бик зор сүйініш. Чөнки Сезнең белән утырып сөйләшү, сезнең белән аралашу үзе бер гомер, үзе бер тарих. Алда тормыш күпме калгандар, аны матур итеп бергәләп яшик шулай итеп. Сәламәт булыгыз, балаларыгызның бәхетенә, аларның шатлыкларына сөенеп, һәрбер туган таңнан тәм, ям табып матур итеп яшәгез Аллаһ көннәрендә. Совет ветеранов города Набережной Челны – это более чем 130 тысяч ветеранов и пенсионеров, хотя город, мы говорим, молодой, конечно, стареет. Вот мне
приказано мэром города Магдеевым Наилем Барышем, приказано поздравить его от имени главы администрации нашего города, пожелать ему крепкого здоровья. Остальное мы ему ничего не желаем, он все это дело заслужил, уже заработал. Бүгінгі матур бейрамыгыз белән тәбрикләп, иң кадерле кешеләр, балаларыгыз килде, аларны сәхнәгә чакырабыз. Алар белән бергә шатлыгыгызны уртаклашырга ТССР һәм РСФСРның от казанган агрономы, хезмәт Кызыл байрагы ордены кавалеры, гомер буе Мирхаҗиян Салахович белән бергә хезмәт куйган Тимершәйе Фазуллинның кызлары Рәмзия һәм Зәйтүнә ханымнар да биредә. Рәхим итегез. Син инде безнең өчен Мукай беренчедән ярдәмче, икенчедән киңәш бирүче, фикерләр бирүче. Син безнең өчен дә зур буласың. Терәк. Бик зур рәхмәт сиңа. Бу бәйрәмне үткәргән, ярдәм иткән район җитәкчеләренә, коллегаларга, дусларга бик зур рәхмәт сүзләрен белдерәсем килә. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле Мирхаҗиян абый, без сезгә гомеребез буена рәхмәтлебез. Сез безнең әткәйебезне хөрмәт итеп, аның белән дус, туган кебек якын итеп, матур итеп эшләдегез. Сез безне әткәйнең 3 баласын үз балаларыгыз кебек якын күрдегез, әнкәйебезне хөрмәт иттегез. Сезгә без бик зур рәхмәтлебез. Мирхаҗиян абый, сезнең балаларыгыз шу кадәр матурлар, тәртиплеләр, акыллылар, тәүфиклар. Аларның балалары да шу кадәр акыллылар. Ул бит тәрбия, сезнең өлешегез дә бар ул тәрбиядә. Без сезгә барлык Фазуллиннар семьясы исеменнән бик зур рәхмәт итәбез. Исән саулыгыз, матур итеп яшәгез. Алдагы гомерләрегез, узган гомерегез кебек матур, күркәм булсын. Барысы өчен дә рәхмәт Мирхаҗиян абый. Булмасын, җитәкче вазифасы җиңел түгел. Шулай да безнең юбиляр аңа күрсәткән ышанычны һәр вакыт аклый. Үзенең хезмәттәшләре авыл халкы өчен һәр вакыт янып яши. Инде сүзне Мирхаҗиян Салаховичның үзенә бирер вакыт җиткәндер. Күзегезгә туры иттереп, карап кыйнсынмыйча әйтә алам, Ходаем биргән гомеремне мин заяга үткәрмәдем. Халыкка хезмәткә, халыкка изгелеккә. Әнкәй мәрхүмә кешеләрдән рәхмәт ишетергә тырышып балаларны үстердегез. Рәхмәт ишеткән саен Ходай сезгә мал бирә ди. Бик зур
işlengen hürmetli Ramil Hamdimiz. Premay Pamuşlu'nda der tarafında Rüstem Mirdağalı. Siz buldunuz endi. Veteranlar Sovyeti Presidentli İlgiz Kafiyev. Siz 30 dekabrda mana bu düşürüp algan neyde düşürüp bugün kunga saklagan İptaş Becayi Zahitimiz sizge bir zor rahmetli men. Hem yoldaşımız Fuat Mehmetov sizge. Mında endi işimde pişiren mümkün değil. Mında işimde kolu kırmaya kişi kolmağıdır da pajalı. Redaksiya работникlarında, adil kultur работникlarında kimlerden hizmete kirgen, Allah bayımızga rahmet etmezdi. Bormağıdı bulaytsanız da bu jübi bu işe borunuzga da rahmet etti deb kabul ettim. Borunuzga da nıklı selametlik, oile bakıtı, işigizden yem, oilegizden dem tavıp, matur ettirip işlerge hem matur ettirip yaşlarga astı Xudoyim. Amin. Mirhajiyan Salahoviç, eli olda sizni 95 hem 100 yaşlık yubileylarınız kütüp tursun. Hürmetli tamaşaçılarımız, indi bugungi şorabız oxirina yaqinlashdi. Şuşunday sıklanırlıq şəxslər örnəgində turmuşumuzni zoyağa o'tkazmisha, hamon yangi urlarga, motorlikqa umtilib yashayk. Год безлимитного интернета на тарифном плане «Айда». Зайди на сайт start.letai.ru, узнай подробности и забери свой год. Мобильная связь «Летай». За 2017 год в Татарстане жертвами пожаров стал 141 человек. Более 65% погибших находились в состоянии сна. Как сберечь жизни близких людей? Автономные пожарные извещатели. Простые и легки в обращении. Крепятся с помощью саморезов. Не требуют питания от электросети, а заряда батарейки хватает на долгий срок. В случае возникновения пожара датчики срабатывают моментально, издавая пронзительный звук. Стоимость невелика. Эффект максимальный. Ура! Сабанту журналы келді. Бик кызыклы һәм матур журналны зарыгып көтәбез. Ул баш ваткычларга, рәсемнәргә, уеннарга бик бай. Кайбер язмаларның видеосын да карап була. Сабантуйга без язылдык. Сез дә язылыгыз. Ну, что у нас тут сегодня? Самогонщик. Ночью продавала. Фанфурики. Ну этот, контрафактник, в гаражах разливал. Сопротивлялись? Как могли. Не надо вам амбалом быть, чтоб преступников ловить. Просто сообщите в народный контроль. С самогонщиком аккуратней. Кусается. Ходить устал? Иди на портал. Экономьте свое время. Пользуйтесь порталом госуслуг Татарстана. На сайте работает 240 быстрых и удобных сервисов. Вводите показания счетчиков и оплачивайте услуги ЖКХ. Подавайте заявление на постановку ребенка в детский сад и отслеживайте статус заявки. Оплачивайте услуги детского сада. Проверяйте оценки ребенка в электронном дневнике и пополняйте карту школьного питания. Записывайтесь на прием к врачу, оплачивайте налоги и штрафы за нарушение правил дорожного движения. Сотни тысяч людей ежемесячно получают электронные услуги и экономят время с порталом госуслуг Татарстана. Присоединяйтесь к нам также с помощью мобильного приложения.
Будь заметен на дороге. Носи одежду и аксессуары со световозвращающими элементами. www.бездтп.ру